Россия Федерациясы прокуратурасы көне гаделлек өчен көрәшүчеләр бәйрәме. Прокуратурага кергән бер генә гаризада игътибарсыз калмый. Халыкның ышанышы безнең өчен беренче урында ди. Мөслим районы прокуроры Донис Әхмәтҗанов. Прокуратураның юбилей датасы җил. Шул җил эчендә прокуратура халыкка ярдәм итте. Бозылган хокукларын восстанавливать итте. Шуңа күрә бүгенесендә прокуратура халыкка ярдәм итте дип уйлыйм. Закон чиген узучылар үз гамәлләре өчен җавап бирергә кирәклеген яхшы белә. Район прокуратурасының ишекләре һәркемгә ачык. Структураның төп функциясе законнарның үтәлешен контрольдә тоту. 2021 елны прокуратура 400 закон бозу факты тапты. Шуның буенча 80 процесс кертелде, 161 представление, шуның буенча 163 кеше дисциплинар җавапка тартылды. Шуннан 20 кеше административный җавапка тартылды. Бүгенесендә бөтен актуаль направление безнең надзорда булыр. Һәр бозылган хокук буенча безнең яктан реагирование булачак. Прокуратурага кергән гаризалар теркәлгәннән соң 30 көннән дә соң булмаган вакыт эчендә, инде өстәмә өйрәнү һәм тикшерү кирәк булмаганнары 15 көндә хәл ителә. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе.